Муса Җәлил, сержант. Бер сержант белән икәү фронттан кайтып киләбез. Таныштык әле вагонда туры килеп кенәбез. Юк икән аның ата-анасы, хатыны. Мин сорыйм аннан, хәзер кемгә дим? Кайтасың туры. Һәм сержант шунда ян кесәсеннән бер хат чыгара. Үзенең шунда шатлыктан бугай йөзе чылана. 2 ел тоташ хат язып торды шушы кыз миңа. Тик хаттан беләм, ул кыз Уралдан, исме Ламига. Ул хатта мине назлап юатты, сөеп иретте. Шушы хат мине туңсам җылытты, үлсәм терелтте. Һөҗүмгә бардым, саклап шул хатны куен кесәмдә. Үкенмәс төсле идем шул чакны, хәтта үлсәм дә. Сугыштан хатның нәрсә икәнен үзең беләсең. Хәзер менә шул хатның иясен килә күрәсең. 2 ел буе хат язды инде. Ул кире какмас. Ни каксын икән сугыштан җиңеп, дан алып кайткач. Поезд ашыга. Белгән шикелле кемне илтәсен. Сержант елмая һәм минут саен капшый кесәсен. Ул балаларча масаю катыш, карый тартынып. Бу танышлыкта күпме җылылык, күпме матурлык. Әйтәсе килде шунда егеткә. Ышан дип миңа. Шулай ашкынып, көтәдер шиксез сине миңа. Күпме сержантта хат аша шундый дуслык тугандыр. Барда ашкынып, хәзер дусына кайта торгандыр. Яшәгез кызлар, бармаса йырга сезнең хакыгыз. Күпме батырлар алып кайтты илгә сезнең хатыгыз.